Уйламаган кинем юк әсәрендә мин берничә геройны тип образлар итеп алдым. Тәслимә, мәсәлән, ул талантлы язучы, ул фәлсәфи әсәрләр яза һәм шуның өчен ул журналда редактор тарафыннан куыла. Ни өчен дигәндә, журналга җиңел укыла торган әйберләр кирәк. Аның ире Миндияр кымарлы уеннар белән мавыга, Лас-Вегаста казиналарда зур акчалар эшләргә хыяллана, ләкин анда барып җитә алмый, Тәслимәнең хыялында төзегән бик матур зур йорттан оттырып, хатынын бурычка батыра. Шуннан соң Тәслимә ушу бурычларыннан котылыр өчен бер бик тә бай түрәннең йортына хезмәтче булып урнаша. Монда мин дөньяның контрастын бирергә тырыштым. Бер яктан бөек коймалар артында төзелгән шәр дүртәр катлы йортлар. Ләкин ул йортлардагы тормыш без 12нче гасырда да белгән һәм курыккан Тамыр заманыннан да куркынычрак тормыш бара. Анда бәгырьсезлек, кансызлык һәм михырбансызлык хөкем сөрә. Аларда кеше хәсрәте юк. Шушы бистәләрнең артында кибетләргә сыру чыккан ризыкларны түгәтергән шикырларда халык казына. Хәтта бу монда без белгән, без талантын бәяләгән әдәбият сәнгать кешеләр дә бар.